Аның Казаннан килгән. Аннан соң алтын эзләргә барган Николаевскийга. Шул алтыннарны тапкан, бик зур контур эшләгән, 200 кеше үзенә эшләгән ул вакытта, бик бик баеган. Шул 1919 елында Bolşevikler Nikolaevsk'a килеп еттеләр дә, ул вакыт минем әниемнең әтисен, бабамны үldürгәннәр. Шулай үldürгәч, әниемнең әнисе 7 бала белән Harbinga качканнар. Кытайга. Акчасыз, нисез, бер нәрсәсез fakir olarak gitkenler. Çünkü bütün altınlarını Bolşevikler alganlar alardan. Şu şunun için Harbinga gitkenler, kaçkanlar. Etiyem Kazan'da oturaydı. Ул da zarның zarga эшләтергән булган эше. Шул Bolşevikler аны да үтерерләр дип уйлаган. Шуның өчен ул Казаннан да качкан, Harbinga киткән, Кытайга. Анда Harbinda әтием белән әнием танышып, анда өйләнгәннәр. 1923 yılında Yaponya'ya күчкәннәр. Шулай Yaponya'da 33 yıl yaşadılar. Benim, biz 6 kardeş bizim ailede. Altımız da Yaponya'da doğdu. Ondan sonra 1951-52 yılında Korea Savaşı var idi. Korea Savaşı'nda Türk askerleri küp var idi o vakitte. Benim etiyim de Kobe'deki Tatarlarının başı bulgan için bütün subaylar bilen büyük yaxşı ibdeş buldu. Türk askerlerinin başı General Tahsin Yazıcı idi. O bizning evdə bir neçə mərtəbə qonaqqa kildik. Ətiyim bilan bek yaxşı ibdaş buldular. O vaxtda bütün Tatarlarının pasaportu yok. Vatandaşlık yok bir yerden. Çünkü Rusya'dan kaçkanlar, Ruslar tügel, Yaponlar da alarga bilmiyorlar. Şunun için Tahsin Yazıcı General Ətiyimə söz verdi. Aytdı, Türkiye'ye kaçtı. Min hükümetten sizge bütün vatandaşlık sürüm dedi. Şul kayıttı da 3 ay sonra bizge bütün vatandaşlık verdiler. Türk vatandaşlığı. Şulay bulgaç alar bizim mektepte de Tatarca öğreteydik. General aytdı, indi Türkiye'de Arapça yazırga yaramay. Latin harfleri bilen yazırga gerek. Şul Türk hükümeti bizge tigi de yiberdi. Öğretmen niçin eteler Tatarca. Muallim yiberdiler. Şul ondan sonra 54 yılında eniyem bir Amerika'ya kilesi kildi. Vize algan Amerika'ya barır için bütün ailege. Ama etiyem aytdı yok diye biz indi hazır Türk bulduk diye bizim kardeşlerimiz Türkler biz Türkiye'ye barabız dip aytdı. Amerika'ya barmıyoruz. Şulay bulup 54 yılında biz Türkiye'ye köçündük. Ondan sonra anda bir ciddi yıl yaşadık. O vakitte Türkiye biraz artta kalgan memleket idi. Biz Yaponya'dan kilgeç Türkiye bizge andi okşamadı kirlilik bakımından. Şu vakitte annem aytdı etiyeme, seni tıngladım Türkiye'ye kildim de, hazır sen meni tıngladı, Amerika'ya gideriz deyip. Şu Amerikan konsolosluğuna müracaat ettiler. 6 ay içinde bizge vize verdiler yaşar için Amerika'da. Şu 63 yılında Amerika'ya girdik. Şu 63 yılından beri tamam bunda Amerika'da yaşayayım. Kaliforniya'da. Etiyeniyim de rahat yaşadılar. Onlar da San Francisco'da vefat итеп, анда күмелделәр. Безнең Япониядәге татар җәмгыяте бар иде. Әйттем бит сезгә Кобеда. Шул без Төркиягә киткәч, бөтен татарлар бергә Төркиягә киттек без. Ondan sonra Türkiye'den әкрен-әкрен бөтенесе Америкага килә башладылар. Kobe'deki Tatarlarның %80-i San Francisco'ya күчтеләр ул вакыт. Шулай күчкәч, алар монда да San Francisco'da Tatar cemiyeti kurdular. Binamız var anda. San Francisco'da, Burlingame'de, San Francisco'nun airport'un yanında. Şu anda bayramlar işliler, aşlar pişirirler, şu hemen cığlalar, kaçan latu da oynuyorlar. Анда хәзер кемнәр җыела? Шул элек килгән кешеләрнең балалары, оныкларымы яки менә яңадан хәзер кем килә, алар тоже кушылалармы? Bunda килгәннәрнең балалары анда. Bir 10 yıl vakit evveline kadar bizning numaramız kiçireye bara idi. Kartlar, üleler, yaşlar bir katışmıyorlar. Onların da bizlerinin hayatları var. Şu hazır indi Rusya'dan, Kazan'dan, Tataristan'dan, Başkırtistan'dan kelgan Tatarlar ko'p var. Hazır onlar da bizga qo'shilalar. Qo'shilalar, iyi qo'shildilar. Şu hazırların bir yaxshi bara. Şulay o'ylayman. Ә ничәләп кеше менә йөри анда, катнаша? Әйтәм бер 100 ailege yakın dip o'ylayman. 100 ailege yakın dip o'ylayman. Ә менә сез әйттегез, Япониядә бик озак вакыт анда тугансыз, яшәгәнсез дә күпмедер вакыт. Анда сез хәтерлисезме, менә ул җәмгыятьтә кемнәр катнаша иде? Татарлар, башкортлар, алар ничек аралашалар, тату иделәрме? Ул вакыт бездә дә бәйрәмнәрне эшли идек. Ondan sonra işçilerde tiyatrolar koyarlar idi, müzik koyarlar idi. O vakitte biz bütün biz Tatar dip eteydik. Başkurt degen söz yok idi bizde. Bütün Başkurtlar da bütün sözlerin Tatar dip eteler idi. Bizim cemiyet de İdil Ural Tatarları. Tataristan Tatarları gene tügel. İdil Ural Tatarları o Başkurtistan Ural yakınındaki ile Şu benim o vakitte Başkırtistanlılar bilen Tatarlar, Tataristan'ın Tatarları bir yaxşı yıllar idi. Benim fikrime göre anı birbirlerine biraz düşmanlık gösterken Rus hükümeti deyip oynayayım. Çünkü onlar Başkırtistan bilen Tataristan birge kuşulsalar bigirək də kuvvetli bulalar. Tabii Rus hükümeti anı telemeyi. Şunun için birbirlerine biraz düşmanlık işlediler deyip oynayayım benim fikrime göre. Mesela o vakitte Kobe'de Tatarlar var idi. Bütün biz de Tatar deyip eteydik. Başkırtistan ismen Amerika'ya girmeden evvel bilmiydim. Bütün kişi Tatar idi. Biz bir kardeş Tatarlar. Hazır bundaki geç biraz şaşırdım. Başkırtistanlılar üzerine de Başkırtistanlı deyip eteler. Tataristan'dakiler Tatarlar. Bana biraz kızık gelir o. Ә менә сез үзегез Татарстанга, монда Казанга киләсезме? Мин birinci Kazanга birinci тапкыр баруым 5 yıl evvel idi. 20 yıldır barasım kile ama eşim zor işlerim var idi bunda. Вакыт алырга җиңел түгел иде, шул өчен бара алмадым. 5 ел әвәл беренче мәртәбә бардым. Шуннан бирле инде бер 5-6 мәртәбә барып килдем Казанга. Июнь аенда, 6 айның эчендә тагын Казанга киләм. Билетларны алдым инде. Мондагы, менә Казандагы тормыш, кешеләр, алар менә Америкалардан аерылалармы, нәрсә белән аерылалар? Ошыймы сезгә монда? Миңа бик ошый. Казанны бик яратам. Чөнки күңелем анда. Чөнки без әйтәбез, искедән уйлый идем мин. Татарча өйрәткәннәр әти-әнием, миңа бер файдасы юк. Кем белән сөйләшә алмыйм. Бер 200 кеше бар Берлингеймдә татарлар, шулар белән генә сөйләшә идем. Уйлый идем, нигә Аллаһ Тәгалә миңа кирәкмәгән тел өйрәткән. Хәзер инде Казанга баргач, башкалар белән сөйлим, шул бик шат хәзер татарча белгәнем өчен. Шул Казанны бик яратам, анда бик яхшы иптәшләр дә булды. Аннан соң бераз теге дә кузеннар да таптым анда. Вакытыгыз булса аңлатыйммы, ничек таптым аларны? Минем әниемнең әтисе бик бай кеше дип әйттем бит сезгә. Әйе, әйе. Ике хатыны булган. Бересе яшь хатыны минем әбәм була. Ике эй, бер дюк эй, бер-беренә якын шулай тоткан. Беренче хатынындан 4 баласы булган. Икенче баласындан, икенче хатынындан 7 бала. Шул минем әбәм 7 баласы белән качкан бит Харбинга. Беренче хатын качмаган. Тегендә калган, Николаевскида калган балалары белән. Без инде алар белән языша алмадык, ни булганнарын белмәдек. Бөтенләй югалттык аларны. Әнием Николаевскидан бер генә рәсеме бар. Китергән, бер генә рәсем бездә бар иде. Рәсемдә минем әбәм, ире, аннан соң 5 баласы бала. Әле икесе тумаган әле ул вакыт. Шул рәсем генә бездә бар иде. Мин 3 ел әүвәл Казанга барганда мине интервью эшләп газетага куйдылар. Ул вакыт мин шул рәсемне бирдем аларга. Шул аннан соң Уфада бер хатын карый бу рәсемгә. Карый да әйтә, үзендә дә бер дюк рәсем үзендә дә бар. Шуннан бер безне таныган. Аннан соң газетачыдан хәбәр алып мине таптылар. Алар белән күрештек. Алар Уфада торалар. Теге Амурдан Сибириягә күчкәннәр 1933-34 елларында. Аннан соң Сибириядән шәйгә киткәннәр, Уфага барганнар. Минем кузеннарым анда бар. Хәзер таптык. Уфага да бардым, кунак булдым, күрештек. Кызлары Мәскәүдә бар, яши. Аны да барып күрдем. Шул бик күңелле булды. Хәзер минем инде Русиядә кузеннарым да бар. Алар белән язышабыз, күрешәбез, бик күңелле. Менә сез Япониядә яшәгәндә, анда нинди менә кемнәр белән аралаша идегез, ничектер истә калганмы исемнәре? Япониядә без японнар белән бик күрешмәдек. Күрешкән иптәшләр бөтенесе татарлар иде. Әйе, менә алар арасыннан кемне хәтерләп калдыгыз? Бөтенесен хәтерлим, алар бер биш-алтысы Сан-Францискода яшиләр. Минем белән бергә мәктәпкә барганнар, барган кешеләр, бер биш-алтысы Сан-Францискода яшиләр. Алар белән күрешәбез, сөйләшәбез. Бик күңелле, балалык иптәшләр. Без ул вакытта японнар белән күрешмәдек. Татарлар белән генә. Татар мәктәбенә бардым. Шуның өчен иптәшләр дә бөтенесе татарлар. Япончаны өйдәге хезмәтчеләрдән генә өйрәндек. Бездә 4 тәнә хезмәтче эшли иде безнең өйдә. Шу алар таби татарча белмиләр. Алар безгә япончаны өйрәттеләр. Шул әтием дә бик бай кеше иде Япониядә. Минем фикеремә күрә, татарларның иң бай кешесе әтием иде ул вакытта. Бик зур өебез бар иде. 17 бүлмәле. Шул төсе ак иде. Бөтен кеше анарга безнең өйгә әйтәләр, Кобеның ак сарае дип. Сезнең өйне? Безнең өйне, әйе. Шул Корея вакытында субайлар Япониягә килгәндә, бөтенесе безнең өйдә кунакта булалар иде. Бездә кунакта калалар иде. Чөнки өебез зур. Әтием дә татарларның җәмгыятенең башы. Генерал әйтте әтиемә, әйтә, чын, чын сөйләсәм ди, сез татарлар төркләргә караганда бигрәк тә төрек дип әйтте. Шуның өчен әйтә, Төркиягә кайткач, сезгә ватандашлык сорыйм диде. Сүзен тотты, бирделәр 3 ай соңга безгә паспорт бирделәр, ватандашлык бирделәр Япониядә. Шулай булгач, инде без Япониядән чыга белә идек. Паспортсыз чыгырга җиңел түгел. Шул минем фикеремә күрә, Тәхсин Языҗы бөтен татарларны куртарды Япониядән. Америкада ничек яши башладыгыз? Ну, кем ничек кем булып эшләп китте, әти-әниләрегез ничек урнаштыгыз? Урнаштык, анасы мин укыдым, университетка бардым. Анасы мастерлыкны алдым бизнеста. Аннан соң бер зур Американың иң зур ул вакытта Американың иң зур 200 ширкәтенең бере булган җирдә эшкә кердем. Университеттан бетәр бетмәс. Аннан соң мине бик яраттылар. Мине һаман күтәреп-күтәреп җибәрделәр. 2 ел соңга минем кул астымда 500 кеше эшли иде. Анда мебель фабрикамыз бар иде. Аның башына мине куйдылар. Şu вакытта. Ama ул Atlanta, Georgia'da иде. Ailem Kaliforniya'da. Bir kandi Atlanta'da kalırga теләмәдем, шул Kaliforniya'ya кайттым. Ondan sonra bir теге t-shirt эшенә кердем. Bir şirketке. Manager дип башладым алар белән. Ondan bir yıl sonra meni алар да бик яраттылар. Мине vice president эшләделәр. Анда 6 yıl эшләдем. Ondan sonra bir безгә ракип булган бер кечкенә генә контур бар иде. Безгә караганда кечкенә. Шул мин ул ширкәтне сатып алдым үземә. Ondan sonra аны алгач, аны зурайттым. 20 yıl, %25 her yıl büyüdük. %25. Şul minde 200 kişi işliydi. Şul şirkette. Şul işini işledim. 5 ел 5 ел әвәленә кадәр ул ширкәт минеке иде. Аны бер international companyга, international conglomerate дип әйтәбез. Аларның фабрикалары şeyde Almanya'da da var, Germanya'da, İtalya'da, Fransa'da, ondan sonra Kore'de, Kıtay'da. Şimdi zor şirket. Илләрдә. Миңа килделәр дә, әйттеләр, минем ширкәтне сатып аласыбыз килә дип әйттеләр. Шулай булгач, мин саттым аларга. Яхшы бәһагә. Шул. Хәзер инде эшләмим. Эшләмим дип әйтмим. Минем мин теге real estate эшендә хәзер. Беләсезме ни була real estate? Юк. Өйләр алып, шуларны квартирга мы бирергә? Ни әйтәсез? Теге rent. Өйләрем бар, шуларны кешеләргә. Ага, аңладым. Шул эшләр, ул да зур эш. Шуның белән бераз кайнашам. Ә менә минем ишеткәнем бар, Калифорниядә менә ул өйләр, фатирлар кыйбат дип, бу дөрестән дә шулаймы? Дөрес, дөрес. Бик дөрес. Калифорния өйләренең бәһаләре бик зур, бик зур. Әйтәм, әйтим сиңа, Лос Анджелеска уртанчы өйне карасаң, арзанлы түгел, бәһале түгел, уртасыны карасаң, 600 мең доллар, 600 мең доллар. Кыйбат, әйе. Кыйбат. Шул башка җирләргә караганда, мәсәлән, Texasка караганда безнең бәһаләр бер өч тапкыр. Ә башка әйберләр, мәсәлән, анда ашамлыклар, киемнәр, башка әйберләр шулай ук кыйбатмы? Юк, алар андый кыйбат түгел. Ашамлыклар бер бәһадә. Киемнәр безгә арзанрак. Нигә безгә палта кирәкми? Бутслар кирәкми? Һава яхшы булгач, Ага, җылы. Җылы булгач, суык киемнәр, sweaterlar бик кирәкми. Шуның өчен әйтәм, киемнәр безгә азрак дип уйлыйм. Ә хезмәт хаклары югарымы? Хезмәт хаклары күбрәк, әйе. Ә уртача күпме? Уртача Лос Анджелеста уйлыйм, aile olarak 100 мең доллар бар дип уйлыйм. Гаиләдә. Aile. Ir хатын бергә эшлиләр бит. Уртасы 100 меңнең өстендә дип уйлыйм. Ул бер айгамы, бер елгамы? Бер елга, бер елга. Ә сезнең Казанга күчеп китәсегез килмәс идеме? Булмый. Кунакка барам, ама анда сездә бик суык, булмый. Мин карда яшәгәнем юк. Шулардан гына куркасыз. Диңгез кыенда һаман яшәдек. Япониядә дә диңгез кыенда, Истанбулда да диңгез кыенда, Сан Францискода диңгез кыенда, Лос Анджелеста да диңгез кыенда. Ә балаларыгыз, хатыныгыз булганы бармы Казанда? Киләселәр килмиме? Хатыным бар, хатыным Америкалы, Калифорниялы. Бик искедән бик йөри идек. İtalya'ya, Japonya'ya bilmem yeri idik. Инде йөрүдән туйдым диде artık. Шуның өчен барасы килми. Искедән Төркиягә дә бара иде минем белән. Хәзер инде оныклар белән яшим монда. Вакытын оныклар белән үткәрә. Үткәрә, әйе. Шул. Ama мин һаман йөрергә яратам. Хатыным Американ булган өчен ул инде читтә яшәргә теләми. Мин мин үзем генә булсам, я Казанда да өй алыр идем, Төркиядә дә, Истанбулда да өй алыр идем. Өч ай, өч ай, өч ай бер йирдә яшә, өч ай бер йирдә яшә, шулай йөрер идем. Әмма хәзер оныклар, оныклар бар, балаларым бар, бөтенесе мондалар. Аларны ташлап китеп булмый. Ә монда татарлар арасыннан кем белән аралашасыз күбрәк? Дусларыгыз бармы? Дусларым бар. Сез Резидә Хөсәйнованы беләсезме? Әйе. Аның кафесы бар. Ә? Резидә Хөсәеновамы? Әйе. Әйе, аның кафесы бар, әйеме? Тәмле булсын. Әйе, тәмле булсын, дөрес. 5 ел әүвәл беренче барганда Казанга кемне дә белми идем. Сан-Францискода Cüneyt Çapanoğlu дигән бер татар бар иде. Беләсезме, белмисезме, белмим. Cüneyt. Юк. Юк, белмим. Ул да Япониядәге татар. Ул Казанга бик йөрде. Казандан бер хатын да китереп китерде үзенә. Шул ул минем иптәшем иде. Шул Cüneyt'кә әйттем, Cüneyt дидем. Казанга барам дидем. Миңа нинди фикер бирәсең дип әйттем. Нишләргә, нәш. Шул әйтте, кайгырма ди, бересе, бересен беләм ди. Наил Хусейнова. Наил Резидәнең улы. Улы, әйе. Әйтте, ул хөкүмәттә эшли ди. Рөстәм Миннехановның янында эшли диде. Мин анарга хәбәр бирәм, сине карар диде. Шул мин Казанга бардым. Шун мине шундый яхшы карады. Истанбулдан очып килдем. Saat минем airplane saat 1-дә ме, 2-дә ме төште Казанга. Наил килеп алды, әйттем, алма, мин такси белән барам отельгә дип әйттем. Шул мине бик, миңа бик тиге эшләделәр, хөрмәт бирделәр, яхшы күрсәттеләр. Шул алар инде минем ailem кебек булды хәзер. Наил, анасы кардәше Фаил. Бик яхшы. Наил дә безнең өйдә булганы бар, монда Калифорниядә. Фаил кардәш, кардәше дә хатыны белән килгәне бар, кунак булдылар. Резидә ханым да ике мәртәбә кунак булды. Алар аркылы бит күп кешене кеше белән таныштым. Бер иң азында 100 кеше белән таныштым Казанда. Ә нинди ризыклар, татар ризыклары күбрәк яратасыз? Татар ашларын бик яратабыз. Без үзебезнең өйдә һаман пәрәмәч эшлибез, пельмень эшлибез, бәлеш эшлибез. Вак бәлеш, зур бәлеш түгел, вак бәлеш эшлибез. Пирожки эшлибез, пирожки татар түгел, әмма шулай токмач ашыйбыз, чәй эчәбез. Аннан соң син сорадың миннән, балаларым Казанга барганы бармы дип әйттең бит. Минем уртанчы кызым кечкенә вакыттан бирле минем татарлыкны бик ярата иде. Мин аларга һаман әйтә идем, син минем татар кызым дидем, дип әйтә идем. Аларга сүз биргән идем 20 ел әүвәл, 25 ел әүвәл. Бер көн сине Казанга алып барам дип әйттем. Шул 2 ел әүвәл алып бардым Казанга. Ул да бик яратты. Nasıl? Бергә кызым белән бер кызым Резидә ханым, мин өчебез пәрәмәч эшләдек. Аны TV-гә чыгардылар, безнең пәрәмәчне. Шул кызым да бик яхшы пәрәмәчне яхшы белә. Шул безнең өйдә һаман татар ашлары бар. Һич калмый. Балаларның да иң иң яраткан ашлары татар ашлары. Бигрәк бигрәк тә пәрәмәчне бик яраталар. Ага. Ә Америкада кем белән аралашасыз татарлар арасыннан? Татарлар арасында минем Лос Анджелеста юк, татарлар белән күрешкәнем юк. Чөнки Лос Анджелес бик зур. Без бездә Şəhərinin kıyında turabız. Mesela min Los Angeles bilan Santa Barbara'nın tam ortasında turam. Yaşayım. Los Angeles airporttan 1 saatlik yolda. Şunun için bunda Tatarlar yok ama benim Tatar ipdeşlerim bütünsü San Francisco'dalar. Alar bilen görüştüm. San Francisco yılına bir neçə mərtəbə baram. Bəyləmlə bizim binada namaz da okuyubuz bəyləmlərdə. Şu yılına 2 mərtəbə bəyləmgə anda baram haman. Birgə namaz kılabız. Şu benim Tatar ipdeşlerim bütünsü San Francisco'dalar. Kimler o mesela? Rukiye Safa ne bilirsiniz mi? Yok. Rukiye Safa, Dayan Safa var. Onu bilirsiniz. Ay. O San Francisco'nun imamı, bizim imamı bula. Onun hatını Rukiye. Rukiye bilen min birge okuduk Yaponya'da Tatar mektebinde. Şu Rukiye var, onda iri Dayan, o Dayan da Yaponya'dan. Onda yaxşı ibdə dəşim Yaponya'dan Rüştü Agiş. Ondan sonra Nergis. Bir iki Nergis var onda. Saadet var, Şükrü var. Bütün küp Tatar ibdeşlerim var. Sizin bilgenleriniz bolsa Rukiye Safa bilen Dayan Safa'nı yaxşı biləsiniz dep oylayım. Әйе, менә без алар белән тоже интервью ясарга теләгән идек. Менә аларны ничек табып була микән? Сез ярдәм итә алмыйсызмы? Yardım итә алам, şartlanıp yardım itəm. Rukiye Safa benim ibdeş Facebook'ta. Andan siz haber birebilirsiniz. Әйе, табарбыз, ярар. Aha. Şu Rukiye Kazan'a her yıl barıp qayta. Her yıl barıp qayta dep aytgan bir 20 yıldır barıp qayta. Benim gibi түгел, мен 5 yıl gana barıp qaytam әле. Şu ул Tatar Kongresine hamam bara. Turan apaqayны bilasizmi? Yo'q, шул белмим, кызганычка каршы. Siz Şemsiye Apakay degan birisi var idi. Belki bilmezsiz. Şemsiye Apakay'ın ulu Vildan. Apakay ul benim ibdaşım. Vildan'ın ulu Turan Apakay. Ul ötken yıl San Francisco'daki Tatar Cemiyeti'nin başıydı. Hatta yanası İlhan Sadri. Belki biləsiniz. Аның белән аралашкан бар шулай ук. İlhan Sadri. İlhan Sadri'nin әтисе Fazıl idi. Yaponya'da birge үстек, ул миннән бер 3 yıl зуррак. Ул гармунда уйнарга ярата. Гармунда уйнарга ярата, дөрес. Бик аның да татарлыгы бик зур. Ул Montreal'da turgan, Kanada'da. Bizim gibi bir Yaponya'da түгел, ул çünkü bizden bir yaşlırak. Şu idareni ul alıp bara, bir yaxşı alıp bara. Min bik şad. Şu Turan Apakay dep aytdim de, onun әтисе Vildan Apakay. Vildan Apakay'ın enisi ve Şemsiye Apakay. O onun Tatarlığı bik zor idi. San Francisco'da bizim Tatar cemiyetinde Yakşenbe günleri Tatarça okutaydı balalarga. Ondan sonra ul birinci başladı Kazan'a barırga. Kazan bilen Tatarlarını arasın bulgan kişi Şemsiye Apay idi. Ol, sen bilmiyorsun ama benim gibi yaştaki kişiler Kazan'da bütün Şemsiye Apa'nı yaxşı bilərlər dep. Угу. Ярый, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә аралашкан өчен. Шулай. Э, Казан, Казанда булган, Казанда булганда языгыз, ярдәм итә алсам, инде сезгә ярдәм итәрмен. Бик зур рәхмәт. Әйттем, июньнең эчендә Казанга барам. Ага. 11-нә кадәр. Угу. Шуннан да бер атна торырмын. Угу. Мин һаман анда баргач Корстонда торам. Ага. Ә мин э, Корстонның менә икенче э, якта менә шунда гына эшлим дә. Ә, якында. Әйе. Сез ату тәмле булсаң, Әйе, анда обед, әйе, обед вакытында шунда кереп ашый идем. Ә, анда бер телевизион бинасы бар. Шунда мы эшлисез? Әйе, әйе, әйе. Шу күргәнем бар, аның алдыннан үткәнем бар. Угу. Резеда ханым белән тоже интервью ясаган бар. Сезме ясадыгыз? Әйе, әйе, әйе. Шулай. Ул Резеда ханым мине миңа бик ярдәм итте Казанга баргач. Әле һаман ярдәм итә. Бик бик яхшы, яхшы кардәш кебек. Кардәш кебек булдык. Улы Наил өйләнгән вакытта мин туйга бардым. Корстонда. Миңа шундый хөрмәт итеп, мине Резеда ханымның өстәлендә утырттылар. Шул. Яр. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә. Алайса шулай язышып торырбыз. Килгәндә языгыз. Ярый, сезгә хәерле кичләр. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз, сау булыгыз. Исән сау.